шигырьне, си халыкны, си халкыңның дөньясын. Сөекле Тукаебызның нәкъ менә шушы шигырь юллары безне бөтен дөнья буйлап милләттәшләребез белән очрашуга алып чыгып китә. Әлеге сәяхәтебезне Сура елгасы буена урнашкан Пенза шәһәреннән башларга булдык. Тапшыруыбыз шушы җирләрдә гомер вакый яшәүче халкым турында. Пенза өлкәсендә аларның саны 130 мең. Монда татар халкы күбрәк авылларда яши. Әгәр тарихи язмаларга күз салсак, кайчандыр бу җирләрдә зур татар шәһәрләре дә булган. Пенза каласыннан 1-200 чакрым ераклыкта Наравчат авылы урнашкан. Галимнәр әйтүенә караганда, заманында ул Нурижан шәһәре булган. 1313 елны нәкъ менә анда Үзбәк хан ислам динен кабул иткән. Анда зур мәчетләр булган. Бу тарих. Пенза өлкәсендә яшәүче татарлар бу хакта белә. Аларның борынгы бабаларының үткәнен чагылдырган басмалары бар һәм ул дәвам ителә. Хәзер без бүгенге көндә зур заводлары, Бөек Ватан сугышында кискен бурылыш ясаган катюшалары белән дан казанган. Дөньяга бик күп күренекле шәхесләрен биргән Пенза шәһәрендә. Монда 30 мең татар яши. Пенза өлкәсендә тора торган татарлар, шулай ук как үзгә өлкә тора торган татарлар, үзләренең эше белән, көчләре белән, үзләренең тормышлары белән пример күргәзеп торалар. Билгеле нигездә тырышлык, максатчан хезмәт ята. Без татар халкы так устроены, без не хотим артта булырга, безгә стремление алга и алга. Поэтому, конечно, мы с удовольствием татар халкына булышамын, любое время алар белә. Шунысы куанычлы, монда яшәүче милләттәшләребез Татарстан белән дә тыгыз элемтәдә. Татарстан безнең Рәсәйдә, конечно, зур урын алып тора, без анарга бик горурланабыз. Вот, и без дә тырышабыз бергә булырга, милләтне сакларга, бергә милләт ул мәңгелек. Пенза өлкәсендә татарлар үзләренең мәнфәгатьләрен яклаучы Якташлар оешмасы хакында да бик яхшы беләләр. Анда чын мәгънәсендә татар җанлы кешеләр эшли. Biz turmuşqa можем күрсәтергә Пензенская областьта күршеләребезгә, үзгә авылларга ничек эшли беләбез, сата беләбез, төзи беләбез, семьяларыбызны, балаларыбызны ничек багабыз, үстерәбез. Монда 1993 елдан Якшәмбе мәктәбендә эшләп килә. Балаларыбыз беренче килүгә Тукай шигыреннән татар телен, үз телләрен өйрәнә башлыйлар. Туган телне һәм Шәйх Иман-Нурның яхшы бер шигыре безнең балалар өчен ул гимн шикелле яңгырап тора. Чит өлкәдә яшәүче татар халкы өчен. Милләт булмаса, телдә юк, һәм тел булмаса, милләттә юк. Менә булар икесе бер төрле янәшә яшәргә тиешләр. Безнең Пенза өлкәсе татар халкы өчен, татар милләте өчен бик күп зур шәхесләр биргән өлкә. Гадел Кутуебыз гына ни тора. Аның бүгендә рус телендә яза торган булса да, Рөстәм Кутуй дигән улы язып тора. Без моңа да шатлар, моның белән дә горурланабыз. Һәм Пенза татарларының иң зур горурлыгы ул Кәрим Тинчурин. Якташлар оешмасы үз эшен 1985 елда башлаган. Ул татарларның җыелып фикер алышу, киңәшләшү үзәгедә. Бу организация бик зур файда бирде безгә. Халык белә авырлыкта кая килергә, халык белә кая балаларын укытырга татарча, үз динебезне, үз байрамнарыбызны уздырырга. Монда безнеке комнатларыбыз кичкенә булса да, көңелләребез зур. Балалар киңәнеп йөри, яхшы укыган балаларны кергезәбез институтка. Әйе, еракка карап эш итәләр монда. Үҗәтлек, көчле рух аларның канында. Ислам диненә булган хөрмәтләре дә сакланган. Бүгенге көндә башлангыч дини уку йорты булдырылган. Анда ана телен, мөфтиләр шурасы кабул иткән программа буенча гарәп телен укыталар. Төрле очрашулар уздырыла. Татар милләтен саклау өчен нәрсә? Бу безнең генә фикеребез түгел, бу тарих белән исбатланган, тормыш белән исбатланган нәрсәләр. Иң беренче әлбәттә телебез бар. Һәм шул телебезне без сакларга тиешлебез. Икенче нәрсә ул әлбәттә дин. Ягъни ул кайсы кешенең калыбын сакландыра, кешегә дөрес мәсләк, дөрес юл, дөрес иътикад аңлата. Ул безнең ислам динебез, татарлар шул дин әһелләре, шул дин милләтебезне дә саклады. Һәм әлбәттә безнең гадәтләребез, безнең мәдәниятебез. Иң беренче татар халкында булырга тиеш максат. Икенче нигез кайсында без көчәябез,
ул бердәмлек, дуслык, кардашлык булырга тиеш. Өлкәдә яшәүче татар халкының татар милли мәдәни мөхтәрияте, мөфтияте Пенза шәһәрендә түгел, дөньядагы иң зур татар авылларының берсе Урта Әләзәндә урнашкан. Юлыбыз шул якка. Урта Әләзән инде күптәннән бөтен дөньяга танылган авыл. 10 меңнән артык халкы, 8 мәчете, 2 мәдрәсәсе, 2 урта мәктәбе, тегермәннәре, хәләл ризык әзерләү цехлары һәм башка бик күп өстенлекләре белән үрнәк булып, гөрләп яшәүче авыл. Пенза өлкәсе буйлап барган сәяхәтебез Кәзим әфәнде Дибердеев җитәкчелегендә узды. Ул нәкъ менә шушы авылда туып үскән. Бүгенге көндә авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты, Пенза өлкәсе татарларының милли мәдәни мөхтәрияте рәисе, Партнер Татарстан дигән сәүдә компаниясының генераль директоры, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты әгъзасы, кыскасы, милләтебезнең затлы улы. Кәзим әфәнде, мул тормышның нигезе нәрсәдә? Мин үземнең авылның мондый шәп, матур, бай яшәүлеген икәни белән. Беренчедән, динне саклау, телне саклауын, гөрбәтләрен һәм икенче эшмәкәрлек. Икесе бергә кеше үзе эшләп файдасын күрсә, ул эшләгән тиенен аракыга салмый. Аның хакын белә һәм аны арттырырга тырыша. Дөнья күләм булган элемтәләрегез хакында сөйләп китсәгез иде. Безнең шәбезне зур бөтен дөнья күләмендә билгеләделәр. Ул да булса 95 елны Израильдә, Тель-Авивта безгә алтын бөртек дигән приз бирделәр. 97 елны Парижда безгә бирделәр Гранд Клише дигән приз. Ул безгә шундый хокук бирде, шундый көч бирде. Үзебезнең бөтен монда чыгалган ризыкларыбызны, продукцияларыбызны Европа илләренә, Шенген декларациясенә кергән Европа илләренә саламсыз чыгара алды. Әйе, монда булдыклы халык яши. Матур итеп гомер итәр өчен нәрсә кирәк, алар барысын да үзләре җитештерә. Цехлар, заводлар, шәхси кибетләр эшли, һәр җомга, һәр җомга сайын базарлары гөрли. Монда төрле яклардан килеп сату итәләр. Үзәктә атлар. Без дә шунда туктадык. Кәзим әфәнде атларны бик яхшы белә, аңлый икән. Гомерен туган авылы белән бәйләгән героебыз бер кайчан да атлардан аерылмаган. Бисмиллахи. О! Еттек. Ичи барда инде. Монда безнекеләр спортивныйлар бар. Аннан араб йортаклары. Аннан соң Орловский, русский веситларыбыз бар һәм тяжеловозлар бар. Немецкийдан барбасуннарыбыз да бар. Бар немецкий барбаsun бар, Першерон французский, советский тяжеловоз, Владимирский тяжеловозлар бар. Шундый пародларыбыз да бар. Шөгыльләнәбез, Аллага шөкер. Брол, матур зат, аргамак. Татар белән ат айрылмый. Алар бергә яшәргә тиеш. Бу хобби гына түгел, бу безнең хезмәтчебез дә, дустыбыз да бөтен җирдә безгә татар халкы аттан айрылырга бер качан да алар бергә яшәргә тиеш һәр вакыт. Бөт гомере буе. Атлар. Бер мизгелгә без бар мәшәкатьләребезне онытып авыл тормышына чумдык. Табигать ана кочагында көзге кояш нурларына кушылган тынлыкка тояк тавышлары, ат кешнәве өстәлә һәм безне үзенең серле дөньясына алып чыгып китә. Туктатырга иде шушы мизгелне. Гаҗәп, әмма бу мөмкин. Мөкатдәс Әхмәтша улы Бараев кечкенә чактан ук рәсем сәнгате белән шөгыльләнә. 25 яшендә ул агачтан уеп эшләүнең серенә төшенә башлый. Каян бу сәләт килгәнен әйтә алмый, шунсы мөһим. Ул үткән гүзәл мизгелләрне кайтарып, безгә соклану хисен дәвам иттерә ала.
Нинди генә заманалар булмасын, безнең бабаларыбыз ислам динен саклап кала алганнар. Гыйлемле яшьләребез дингә килә алганнар. Алар барысы да безгә шуның белән кадерле. Дөньяда иң зур авылларның берсе Урта Әләзән үзенең күренекле шәхесләре белән дә данлыклы. Андан бик күп галимнәр, дин әһелләре дә чыккан. Урта Әләзән элегелектән дини авыл. Нинди генә булганчык еллар булмасын, мәчетләре ябылмаган. Халык намаз укыган, ураза тоткан, 8 мөфти, 40-тан артык имамнарын тәрбияләгән. Алар белемнәрен Сауд Гарәбстанында, Сирия, Мисыр, Италия, Англия, Германия кебек илләрдә күтәрәләр. Авылда йөзләгән кеше хаҗ кылган. Peygamber bir şılay etken bitinde. Dünyanın için nişik tırışasın, ahiret için de şılay, ahiret için tırışkan gibi dünyana tırış. İki tireklik için tırışsan gına, şundan gına iki tireklikten de faydalanasın da bakı saadet göresin diyen. Bu bizim Tatar halkında bu нәрсәләр Allah'a şükür var. Өлкән буынның яшьләргә әйтәсе сүзләре күп. Шунсы куанычлы, тыңлаучылары да бар. Аббас хәзрәтнең сүзләре китап уртасында диләр. Аның күп еллар дәвамында җыйган борынгы китаплары чын хәзинә. Ki şul tiki yedim ilfemin Allah'ına bile dedi. Anın müşakkatı da var. Fi kara bir bütün Sovyetler Soyuzu'nun bu yagası bunu, Severgataba yagasını bütün şehirlerde bütün albera bir bulmagandır indi. Biz buldum. Ülgen kitaplarını min tergizip geberdim, din yolunda hizmet edip. En zor benim Allah karşısında sevap deyip şunu bilem. Yıllar uzar. Bu kitaplarны әлегә кичкенә, яңа гына гарәп хәрефләрен өйрәнә башлаган нарасыйлар укыр. Алар аша үткәннәребезне төгәлрәк күз алларбыз. Күренеп тора. Укытучыларының һәр сүзен йотлыгып тыңлаган әлеге балалар өметле. Мин мәчеткә йөрим, Коръән өйрәнергә, намаз укырга. Мин мәчеткә һәр көн киләм. Мин Аллаһ Тәгаләнең җәннәтенә кергән кебек. Я карагыз, никадәр ихласлык бу балада. Күңелебезгә әллә нинди ләззәтле тетрәнүләр алдык. Балаларны без укытабыз, алар бозук юлларда йөрмәсеннәр. Изге гамәлләр, изге эшләр эшләсеннәр. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кушканнарын эшләсеннәр. Бер-берсен рәнҗетмәсеннәр. Аналарын, аталарын рәнҗетмәсеннәр. Уру кардәшләре белән яхшы гына яшәсеннәр. Яхшы яшиләр Урта Әләзәндә. Гаиләләр тотырыклы. Россиядә иң күп балалар монда туа. 100 яшькә кадәр яшәүчеләр күп. Ә йортлары сүз юк. Без мәчеттән ерак узмыйча роза чәчәкләре белән балкып утырган үй алдында туктап калдык. Матур да инде. Ә кем үстерәсең бу гөлләрне? Эшкә уздык. Монда кемгә керсәң дә бер әйтем. Кунаклар күп килсен, бәлә генә килмәсен. Ислам белән Асия Тугаевлар безне якты йөз белән каршы алдылар. Гап-гади төзүче гаиләсе ничек көн күрә икән? Шуны беләсе килде. Иртә намазны укыйбыз да, аннан соң балаларны эшкә озатабыз. Аннан инде эшкә хәзерләнәбез. Миңа инде кирәк эшкә китәргә. Хатыным кала үйдә монда аланнарны башкара. Аннан соң товарларны бага, кош-кортны бага, вес избаны багып, балаларны тәрбияләп тора. Әтием шулай ук эшләде, шулай ук намазын укыды, шулай ук улын үстерде. Динне бетермәсен өчен алар иштирәләр шулай мәүлидләрне, авыз ачуларны Рамазан айында. Анан былай курбан чалалар. Былай мәҗлес зиялар, чтобы дин югалмасын. Әйе, яхшы дәвамчылар тәрбияләгәннәр алар. Мондый гаиләләр күп Урта Әләзәндә. Алар нурлы. Мәчеткә йөрибез, белем алырга, Коръән өйрәнергә йөрибез. Бу ел инде әлхәмдүлилләһи бу игезәтләребезне дә кичкенәләрне дә яздык. Зурлыкларыбыз инде динә белән җәлия. Әлхәмдүлилләһи Коръәнне алып укыйлар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Амин. Гаилә матур булсын өчен кирәк телне, ана телен тотарга, динне тотарга, бергәлекне онытмаска. Дин булса, аларның тормышы күтәрелә барыр көннән көн. Аллаһ Тәгалә каршында да күтәрелер, и халык каршында да. Алар кем диндәге кешене хоть кая барсаң да уважать итәләр. Чөнки алар борынгыдан килгән дөрес тәрбия белән әби-бабаларының, ата-аналарының үгет-нәсихәтләрен тотып яшиләр.
Балаларым, багырларым, вәсият итәм мин сезләргә. Әлихам келеху багышлагысы килер жаным девазләргә. Ни авырдыр минем халем, ни авырдыр минем халем. Очып киткен кошлар кебек, оча ките азиз жаның. Эй киленнәр, яш киленнәр, әп кайларны сөйегез. Тыныч булыр, нурлы булыр, тура турган иегез. Әбиләрнең теләкләрен алырга тырышыгыз. Гүмерләре кыскара бит, аларга булышыгыз. 7 бала анасы Махира апа балаларына сүзләрен мөнәҗәт әйтеп җиткерә. Бәйетләр яза. Үзенең 14 оныгы булган Ак әби кайда да кадерле кунак. Авыл мәктәбендә үткәннәргә аерым караш. Балалар бик теләп татар халык фольклорын өйрәнәләр. Егеттән килгән егетләр нигә килгәннәр икән? Тырнакларын җырласыннар, нәрсә дияләр икән? Алчия төпләрендә, гөлчия төпләрендә, сулар сибеп үстерәләр тәрәзә төпләрендә. Наза, наза, наза матур кыз бала, наза матур кыз булса да дүртлектә бишлек ала. Әләзән, әләзән, туган алын әләзән, безнең яшьлек елларыбыз әләзәнгә бәйләнгән. Мәктәптә укучы балалар татар мөхитендә тәрбияләнәләр. Ана теле фән буларак укытыла. Сәхнәдә алар халыкның җыр-моңы белән танышсалар, музейларында тарихларын өйрәнәләр. Мәктәп бусагасыннан чыгып киткән балаларга теләр идем, чтобы алар үзләренең татар булулары белән горурлана белсеннәр, үзләренең шәхесләре белән, үзләренең әти-әниләре, әби балалары белән, һәм данлыклы әләзән авыллары белән. Пенза өлкәсендә 47 саф татар авылы исәпләнә, 53 мәктәп. Кызганыч, мәктәпләрнең барысында да ана теле фән буларак укытылмый. Кайда директорларның теләкләре бар, анда татар теле yapılmый да, кыскартылмый да. Кайда директор мәктәпләрнең мөдирләре татар теленә пәрдә шакырый, анда физкультура дәресләрен күбәйтәләр, труд дәресләрен, булай да татар егетләре, балалары яшьтән үк эшләп бирәләр, труд бик таза егетләр, җитезләр, бөтен спортсменнар тагы да шуларны арттыралар, татар телен киметәләр. Урта Әләзән авылы буйлап сәяхәтебез дәвам итә. Юлдашыбызга бер туктаусыз сораулар яудырабыз. Безнең күңелләргә бигрәк тә аларның чисталыкта, хәләл ризык белән генә яшәүләре хуш килде. Ә милли ризыкларга килсәк, Кәзим әфәнде ике дә уйламыйча безне Рәмзия апаларга алып китте. Без хәзер сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар, Әләзәннең иң сөекле ашын пешерәбез — катлама. 2 йомырка алабыз. Салабыз biraz тоз. Аннан соң салабыз biraz шикәр кума. Менә без аны яхшылап хәзер атлыйбыз. Йомырка атланганчы. Хәзер без аны атладык. Әле анарга салабыз он. Анна менә шулай салабыз, азарлап кына, күбәрләп түгел. Бер кулыбыз белән сала барабыз, ә беребез белән, уң кулыбыз белән менә шулай аны бутыйбыз. И без аны шулай әкренләп тихагына массабызны әйбәтлибез. Камырыбызны алабыз әле. Без аны бик йомшак иттереп кенә менә шулай үзләтәбез. Камырыбызны йомшак ясыйбыз. Каты булса,
катламабыз яхшы булмый. Бездә катламасыз бер нинди табында булганы юк. Бездә һәрбер мәҗлестә, тик безнең чатканда һәрберебездә вот килсен кунак, бернең булмасын бездә бер затында юк. Ике йомырканы сытасың, менә нинди ничеганардан ике йомыркадан. И катламаңны пешереп аласың, өстәлең тулы була, күрте була. Камырыбызны менә җая без тихалап кына шулай әкренләп кенә. Биттән ичкәй. Ничегә әйтим, дәфтәр битеннән аз гына калынрак кирәк аны калдырырга. Шундый нечкә әйтеп җәяргә кирәк. Әгәр дә калынаны ясасаң, ул инде күртледән булмый. Тәме шундый ук була да, ну, аның кыбыклары эре була. Эре булгач күртле күренмәй. Нечкә әйтеп җәйсәң аны, бик күртле була, ашарга да тәмле була, кытырдап тора. Җәйдек камырыбызны әйбәтләп, бик яхшы чыкты, нечкә генә. Әле безнең бар катлама кискечебез. Менә без анарга әйтәбез редиш. Катлама кисә торган редиш. Без аны белән кисәбез. Илкә әйбәтләп читен алабыз. Камырыбызның тигез күртле күренсен өчен без аны алабыз янтыкка биразын. Хәзер менә шул редиш белән китәбез катламабызны кисә. И шул җайманы кисеп бетерәбез шулай әйбәтләп тихалап кына. Әле китәбез майның кызганын бераз. Менә катламабызны пешерә башлыйбыз. Миңа бер иптәш кирәк пешерергә янымда, пешерүче. Без аны хәзер икән пешерәбез. Электән багабыз, майыбыз канядымы? Менә майыбыз анык. Без әле пешерергә тотынабыз. Без хәзер аны утлауга чормыйбыз. Әле пешерәбез. Беребез аны җибәрә бара, мин аны күрәсен чорный барам. Безнең катламаларыбыз анык булды. Бөтен татар халкына теләк торам. Шул катламаларыбызны саулык, сәламәтлек белән ашарга, рәхәтлек белән, дуслык белән. Кояш байый. Искиткеч матур очрашуларга бай булган көнебез үтеп бара. Көндәлек эшләренә без дә кушылуга бер дә авырыксынмаган Кәзим әфәнде өенә кайтты. Һәр вакыттагыча мул табын, ачык йөзле, мөлаем хатыны каршы ала аны. Кәзим әфәнде белән Наилә ханым 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Барысы да югары белемле, тормышта үз урыннарын тапканнар. Әбиләре белән тордылар 7 ел. Әби бабайлар белән тәрбия алынган балалар үзгә тәрбия белән киләләр. Аларның укулары да үзгә. Үзләренең эш тәртипләре дә уңай, белүләре дә уңай, дөньядан да һәм дөньяви буенча. Алар бер башка югары өйдә иң беренче милләтне саклар өчен тел кирәк. Телсез бит милләтне саклый алмыйбыз. Тел аркылы без мәдәниятебезне беләбез. Балаларны тәрбияләүдә хатын да, ир дә, әнияти алар үзләренең үрнәкләре белән күрсәтергә тиеш. Үрнәк аларлык та шул. Халкыбызның тарихында аерым урын тоткан мырзалар, Зибердеевлар, Акчуриннар нәселеннән алар. Алар фабрикантлар булганнар. Алар мәчетләр төзегәннәр, мәдрәсәләр, фабрикалар, турак йортлар төзегәннәр, больницалар, хастаханәләр төзегәннәр. Революцияннан соң бер төркеме Франциядә яши, бер төркеме Финляндиядә, бер төркеме Украинада. Без китап басып чыгардык. Урталазан Авропаның иң зур авылы дип. Шунда беренче битендек минем әбинең әйтелгән сүзләре бар. Улым, гомерең буе садака гына биреп тор ди. Шул максат белән аның сүзләре белән яшим. Садака биргән кеше Акүрәтәләргә бер урыннан милләт бирә. Минем ничек әйтәләр, гомер кредом шул
затлы нәсел дәвамчысы әби бабасы сүзен тотып, ислам дине буенча садака, зәкатын биреп, йөрәге кушканын кылып яши. Ул гына түгел, монда андыйлар күп. Морза нәселе дәвамчысы буларак, бөтен татар халкына җиткерәсе теләкләрегез дә бардыр. Татарлар сакларга тиеш, татар кайда гына яшасалар да, үзләренең милләтен сакларга тиеш. Милләтенә файда китерер, аның матур яшәвенә булышырга һәм алар һәр вакытта үзенең данын югатмасын, дәртен, дарманын арттырырга тиеш. Шундый татарларны күргем килә һәм алар белән яшәгебез килә. Матур безнең татар авыллары, көчле аның затлы уллары. Пенза өлкәсендә узган сәяхәтебездә без моңа тагын бер кат инандык. Ә бит өлкәдә мондый тәртипле авыллар күп. Әләзәннәр генә дә шәү. Алар һәммәсе игътибарга лаек. Без әле бу якларга кабат әйләнеп кайтырбыз. Халкымның бүгенге тормышы, яшәү рәвеше аның борынгылыгын, затлылыгын күрсәтә. Ә без бер туктаусыз бу хакта сөйләрбез. Алар моңа лаек.